Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар! Эфирда Имамнан сорыйк тапшыруы. Әгәр сез белмәсәгез, белгәннәрдән сорагыз, диелә Әл-Әнбия сүрәсенең җиденче аятендә. Һәм әгәр дә шундый сорауларыгыз бар икән, хәзер телевизор экраннарында күргән электрон почта адресына ул сорауларны юллый аласыз һәм, иншаллаһ, бер хәзрәтләребез белән бергә бәйнә-бәйнә ул сорауларга җавап бирербез. Ә бүгенге белмәгән сорауларга җавап бирә, иншаллаһ, мәркәзебезнең Гаилә мәчете имам-хатыйбы, телеканалыбызның якын дусты Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә алейкум әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле хәзрәтебез, сезне әлеге студиядә һәм телеканалыбызда күрүебезгә бик шатбыз. Темабыз бүген безнең шәхси гигиена, һәрберебез өчен дә кирәкле, мөһим көндәлек тема. Беренче соравыбыз шундый килеп ирешкән, аяк һәм кул тырнакларын кояш баегач кисәргә ярыймы? Тырнаклар темасына бүген сораулар күп, беренчесе шундый булыр, хәзрәт. Гомумән, әгәр дә ки без тарихка кайтсак, чөнки ул сораудан тыш, мәсәлән, бездә бит кояш баегач без ахшам намазын укыйбыз. Ахшам намазыннан соң зиратка кереп мәетне җирләү, башка нәрсәләр, бик күп шундый сораулар. Ләкин аннан соң менә кешеләребез, кардәшләребез Мәккә, Мәдинәләргә баргач, анда күрәләр, төннә дә мәетне җирлиләр. Ни сәбәптән? Чөнки караңгы иде һәм ул вакытта без кискәндә безгә зыян килмәсен дип тырнак алганда. Ләкин анын әдәпләре бар, менә шушы тырнак мәсьәләсен, аны караңгыда, кояш баегач, без ташламыйк, без теге чүп җиренә бармыйк, чөнки кояш баегач, Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Җиннәр чыгалар, ди. Җиннәр үзләренә ризык эзли башлый, ди, чүп янында йөриләр, ди. Шунда инде без сакланырга тиешбез. Ә тырнак кисү рөхсәт ителә, ләкин каядыр чыгып аны ташларга, нитәргә, чүпләрне ыргытырга ул вакытта сакланыйк, без аны көндез кылыйк. Хәзрәт, пакетка җыеп баручылар, гәзит төргәкләренә җыеп баручылар бар. Кискән тырнакны нишләтергә? Гомумән, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аны өйрәтә, иң хәерле ди, иң хәерле әү күмеп куярга, шул ук чәч мәсьәләсе дә нәкъ шулай ук, тырнак мәсьәләсе нәкъ шулай ук, яки яндырып җибәрергә. Аны инде һәрберегез үз мөмкинлекләренә карап, бәлки менә шулай туплап-туплап, аннары, мәсәлән, бакчага кайтканда, әү берәр авылга барганда, шунда күмеп куйсагыз да хәерлерәк булыр. Хәзрәт, тырнак мәсьәләләренең аерым-аерым пунктларына тукталганнар, шулай ук бик мөһим сорау килеп ирешкән, аяк һәм кул тырнакларын бер көндә кисәргә ярыймы? Ишеткәнебез бар, аякныкын бүген кискәнсең икән, кулныкына тимә, ярамый. Гомумән, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә өйрәтә, кайчан без кисәргә тиешбез. Һәм шунда сөекле пәйгамбәребез әйтми, мәсәлән, аерым кулларыгызны, аерым аякларыгызны, тырнакларын алыгыз. Ә Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәтә, менә җомга алдыннан, җомгага барганда матур кыяфәттә булыгыз. Шуңа күрә бүген кул тырнакларын да, аяк тырнакларын да алсагыз, бер үк утырганда, бер үк алганда алсагыз, зыяны юк һәм гөнаһы юк. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәт, киләсе сорау, кискән аяк һәм кул тырнакларын нишләтергә? Моңа инде без җавап та биреп киттек бугай. Әйе, ну, гомумән, менә ничек әйткән идек, әлбәттә, аларны җыеп, аннары күмеп куйсагыз, ау яндырып куйсагыз, күпкә хәерлерәк. Нәрсәдән, ни сәбәптән дип сораучылар да бардыр. Чөнки анарга сихер кылырга мөмкиннәр. Менә без шушы сихерләрдән сакланыйк, чөнки менә хәзерге давырда да бар шундый чирләр, Кайсысы да без дәваны таба алмыйбыз, табиблар таба алмыйлар. Нинди чир, каян шул чыккан? Бөтенесе яхшы, ә кеше чирли. Менә ул сихер булырга мөмкин. Шуңа күрә менә сакланыгыз. Үзегезне дә, балаларыгызны да шуны шушы әдәпкә өйрәтегез, җыеп, күмеп куярга, ау җыеп, яндырып җибәрергә. Аннан соң, хәзрәт, ишеткәнем дә бар, сез инде хәзрәт буларак төгәлләштереп китәрсез, тырнак ул безнең Адәм галәйһиссәламнән калган бердәнбер тән өлешебезме, Төгәлләштереп бетерерсез әле шушы өлешне, һәм бәлки шуңа күрә дә тырнакка кадер икенче төрлерәк булырга тиештер. Әйе, гомумән, ул мәсьәлә дә бар. Алланың рәхмәте белән, шул ук теге тарихи ягыннан, шул ук сихри ягыннан да без шушы әдәпне, шушы тәртипне саклыйк. Иртә белән йокыдан торгач, нинди тәртиптә юыну хәерле? Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безне өйрәтә, иң беренче уянгач, без кулларыбызны юыйк, чөнки төнлә бу кулларыбыз кая йөргән белмибез бит, әме? Шуңа күрә менә теге аерым, мәсәлән, хәзерге давырда, әлбәттә, без кранны ачтык та, кран су ага, без шунда юабыз да, башка су, суны пычратмыйбыз. Элек, мәсәлән, теге чиләктән алганда, ниткәндә, ул вакытта менә пычрак кул белән алмыйк, нитмик. Шуңа күрә безне әти-әниләребез дә, әби-бабайларыбыз да өйрәткән. өйрәткән иде, су чиста булырга тиеш. Чөнки бу су мәсьәләсе, без аннары шушы су белән тәһарәт алабыз. Әгәр дә без нәҗес белән суны пычратсак, ул су белән тәһарәт алып булмый. Тәһарәт алсаң да тәһарәт тәһарәтең булмый. Шуңа күрә менә иң беренче кулларыбызны юып, аннан соң мөмкинлек булса, әлбәттә, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Авыгыз белән борынны чайкагыз. Чөнки шайтан, мәлгун ләгънәтуллаһи алейһ, борынга кереп, анда йокларга мөмкин ди. Хәтта Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм догаларны укып, бисмилләләрне әйтеп, шушы кулларыгызны юып, борын авызларыгызны чайкап, нитеп, шушы шайтаннар бездән китсен. Аннары мөмкинлек булса, вакытыгыз булса, чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безне өйрәтә, без даими рәвештә тәһарәтле булыйк, даими рәвештә госелле булыйк. Менә госел мәсьәләсенә кайтканда, әлбәттә, сез беләсез, әгәр дә без инде олылар бит, ирләр, хатын-кызлар, менә гаилә коргач, хатын-кыз ире белән бергә йоклыйлар, җинси мөнәсәбәтләре була, ул вакытта уянгач, ул душ кереп, мунча кереп, бөтен тәнен юып чыгарга тиеш. Ягъни олы зур тәһарәт госел дип әйтелә, шуны алырга тиеш. Бу әле бөтенесе ашаганчы, ниткәнче, балаларны кочаклаганчы, балаларны үпкәнче, менә ул нитәргә тиеш. Әгәр дә җинси мөнәсәбәт булмады, ягъни аның госеле бар, ул шул кулларын югач, авыз борынны чайкагач, аннары аерым тәһарәт алса, менә ул гигиена ягыннан дип әйтик, дин ягыннан да дип әйтик, хәерлерәк. Чөнки монда күз мәсьәләсе төшә. Менә хәзерге дәвердә еш кына мәчетебезгә киләләр, хәзрәт, безне өшкерегез, укыгыз, күз тигәндер, нишләптер эшләр бармый. Ул вакытта сөекле пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, даими рәвештә госелле һәм тәһарәтле булсак, безгә сихер дә, безгә күз тию дә, башка мәсьәләләр тимәс. Шуңа күрә менә ул иң беренче уянгач, нинди агзаларын юуу дигән әйбер шулардан тора. Әйе, искә төшерсәгез, безнең әниләребез, әби бабайларыбыз, хәтта ул дәвердә бәдрәфләр урамда булган иде. Алар кунган белән су алып, бәдрәфкә урамга чыгып, шул хаҗәтне үтәгәч, истинҗәләрен кыла иделәр. Ул мәсьәләләрен дә карагыз, чөнки хәзерге дәвердә, хәзрәт, менә диндә әйтелгән бит, ярый теге кагаз белән дә, ярый теге элекке китапларны карасаң, кайчан төрле менә шундый йомшак кагазлар булмаган чакта таш белән нитә иделәр. Имеш, шулай ярый бит, нишләп без су белән нитәргә тиешбез? Ләкин гигиена ягыннан, хөрмәтле хатын-кызлар һәм хөрмәтле ирләр, кунган белән бәдрәфкә керү. Хәзерге дәвердә, әлбәттә, гигиенический душлар дип әйтик. Шуңа күрә менә әгәр дә без уяндык, иң беренче бәдрәфкә кереп, истинҗәләрен кылып, су белән юып, аннары кулларыбызны юып, авыз борыннарыбызны юып, тәһарәтне алабыз. Менә иң беренче шушы нәрсәләр эшләнә. Әлбәттә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәтә, безнең дә һәр вакыт бездән тәмле ис чыксын, шуңа күрә тешләрегезне дә чистартырга онытмагыз. Ул щетка булсынмы, ул сивак булсынмы, ул, ләкин менә тешләребез дә чиста булсын. Аннары чыгып, хатыныгызны үбәсез, ирегезне үбәсез, балаларыгызны кочаклыйсыз. Менә сез чиста халәттә, кешеләр алдында да, Раббыбыз Алла алдында да сез чиста халәтендә. Хәзрәт, кич белән йоклар алдыннан нинди тәртиптә юыну хәерле дип килә сорау. Монысы инде кичкә бәйле сорау. Нәкъ шулай ук, чөнки сөекле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәтә безне нәрсә ди? Йоклау ул бәләкәй үлем. Ягъни менә йокларга ятканда да без дога кылабыз бит. Я Раббым, әгәр дә мине иртән уятсаң, миңа бәрәкәтле көннәр бир, әгәр дә минем җанымны алсаң, кире бирмәсәң, ул вакытта җаныма рәхмәтле бул дип. Ягъни менә йокларга ятканда бу безнең бәләкәй үлем. Шуңа күрә без дә ятканда Аллаһ алдында, кешеләр алдында чиста кыяфәтендә булыйк. Мәсәлән, Алла сакласын, менә без бит күп мәетләргә йөрибез. Кайбер мәет янына килсәң, юарга тотынсаң, ул чиста. Аллаһның рәхмәте белән бөтен җирләр чиста, бөтен гаурәтләр чиста. Ә менә кайбер мәет янына килсәң, ул бик пычрак. Шуңа күрә без йокларга ятабыз, без үләбез дигән, бәләкәй үлем дигән пәйгамбәребез, без чиста кыяфәттә булыйк. Ягъни нәкъ шулай ук истинҗабыз булсын, тәһарәтебез булсын, гөселебез булсын һәм ул кыяфәттә менә бөтен яклап чиста халәтендә без мендәргә ятып, аны да пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәтә бит, ун якка ятып, ул кул, ун кулыгызны баш астына астына, сул кулыгызны аяклар арасына шулай ятып йокларга һәм өстән карасаң, пәйгамбәребезнең исеме язылган Мухаммад саллаллаһу алейһи менә шулай ятсаң, нәкъ шулай башың монда Һ М Д дип Мухаммад дип язылган икән. Һәм хәзерге табибларыбыз да әйтә, ул яту бик бәрәкәтле икән, йөрәк ял итә. Менә аны да, ягъни дин ягыннан юыны булсын, ул бөтенесе ул бик файдалы, ягъни гигиена ягыннан, рухи ягыннан бик теге безгә шифасын, бәрәкәтен, унышын бирә торган әйбер. Шуңа күрә нәрсә инде хәзрәт сөйлибез, гел юанабыз, нитәбез. Менә шуңа күрә карагыз, без сезнең киемнәрегездә, тәннәрегездә чиста булсын, чөнки без мусульман халкы, ислам дине, чисталык дине. Амин, рәхмәт хәзрәт. Сакалларның кырыр алдыннан берәр нинди гыйбадәт башкарырга кирәкме? Сакалны кырыр алдыннан, гомумән, җәмәгать, менә сакалны кыру дигән әйбер динебез ягыннан ул бик яхшы күренеш дип саналмый. Чөнки хәтта кайбер галимнәр әйтәләр, мәсәлән, сакал үстерү ул сөннәт гамәл булса да, аны кыру хәтта гөнаһ та булырга мөмкин ди. Шуңа күрә менә шушы нәрсәдән сакланыйк. Ир-ат ул әзме күпме сакаллы булырга тиеш. Әлбәттә, сакалы матур, күркәм булырга тиеш. Сөекле пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә ди? Һәрбер менә чәчебездә фәрештә утыра ди Аллаһның рәхмәте белән. Шуңа күрә менә сездә шикелле матур шундый сакаллар җегетләребездә, ир-атларыбызда булсын иде. Чөнки күренсен, әһә, бу ир-ат дип. Әнә Европа якларын карасаң, анда ир-ат микән, хатын-кыз микән, айырып та булмый. Менә бездә ул күренсен һәм динебез дә анарга нитә. Хәтта иске китапларда нәрсә язылган, менә шәһадәт дип дип әйтәбез, теге казыйлар берәр мәсьәләне караганда һәм шунда шәһид буларак берәр кеше килә икән, әгәр дә ул сакалсыз, ир-ат сакалсыз булса, аның шәһадәте дә кабул ителми. Ягъни ул шунда, әйе, мин күрдем, әйе, менә шулай булган дип әйтә алмый, чөнки аның ир-атның сакалы юк. Шунда әлбәттә башка мәсьәлә чыга. Хәзрәт, әгәр дә кешедә сакал үсми икән, Аллаһ бирмәгән икән, без аны ябыштыра алмыйбыз. Аны рәсем ясый алмыйбыз. Шуңа күрә бар икән, аны матур кыяфәттә тотыгыз, нитегез. Шуңа күрә сакал кырырга дигән, әйдәгез, без җегетләр шушы тәртипне онытыйк. Без әзме, күпме, бәләкәйме, ниндиме, без сакаллы булыйк, чөнки карасаң, безнең элекке бабайларыбызның сурәтләре, аларда матур гына сакаллар булган, Аллаһның рәхмәте белән. Әлбәттә, кемдер әйтергә мөмкин, хәзрәт, хәзерге зур сакал белән муллалар йөри. Ул да безнең Расулыбызның сөннәте, пәйгамбәребезнең зур сакалы булган. Шуңа күрә, ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны һәрвакыт караган, ул матур булган, теге куркыныч кыяфәтендә булмаган. Аны әлбәттә игътибарга алыгыз. Әгәр дә сез зур сакал үстердегез икән, аны матур кыяфәттә саклагыз, тотыгыз һәм ул Расулыбызның сөннәте булыр, иншаллаһ. Рәхмәт, хәзрәт. Кайвакыт киемнәрдә пычрак тап күрәм дә, ялкауланып, кеше күрмәс әле дип, көне буе шул килеш йөрим. Бу гадәттән ничек читләшергә икән, хәзрәт? Гомумән, без шушы пычракны икегә бүлик, чөнки бер пычрак ул нәҗәсәт, ягъни шушы кешедән, хайваннан чыккан, анда кан, башка мәсьәләләр. Әгәр дә ул безнең тәнебезгә, әү безнең киемебезгә тигән икән, без аны юып төшерергә тиешбез. Киемдә дә, тәндә дә нәкъ шулай ук. Әгәр дә без юк, ярый инде. Шунда галимнәребез әйтә, әгәр дә менә хәзер 5 сумлык бар бит, шушы 5 сумлыктан зуррак икән ул, ул вакытта безнең намазыбыз шушы кием белән намаз дип саналмый, чөнки кием Аллаһ алдында нәҗәсәт белән пычрак дип санала. Шушы киемне сөртепме, әгәр дә кипкән, юешләтеп юып микән, без киемне чистартырга тиешбез. Менә хәзерге дәвердә бик күп нәкъ шулай ук сораулар килә эт мәсьәләсендә. Мәсәлән, кыш көне этләрне өйгә кертергә ярыймы, башка нәрсәләр. Шунда җәмәгать без сакланырга тиешбез, чөнки сөекле пәйгамбәребез әйтә, әгәр дә эт өйгә кергән икән, ул өйгә фәрештә килми. Фәрештә килмәсә, җәмәгать без аңлыйбыз кемнәр килә. Менә эт, Алла сакласын, безне шулай тиеп, телләре белән тиеп китә икән, бу менә чапанны 7 тапкыр юарга кирәк. Хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Ихдахума биттураб. Берне инде ул теге ком белән юарга кирәк. кирәк. Шул хәтле каты аның нәҗасәте. Менә шунардан сакланыйк, җәмәгать. Шунардан төрле чирләр, шунардан күз тиюләр, шуннан пычраклар. Без үзебез изге булып йөрибез, ә безнең кием Аллаһ алдында пычрак. Менә бу беренче төр. Икенче төр, мәсәлән, кеше төзелештә эшли, раствор ясый һәм аның киеменә раствор эләккән. Бу раствор чиста дип санала Аллаһ алдында. Ул бу кием белән намазны укый ала һәм намаз намаз дип санала. Әгәр дә башка кием юк, әлбәттә, намазга әзрәк сөртеп, әдәп, әдәплерәк киемнәрен кисә күпкә хәерлерәк. Ләкин ул анда эшли китә алмый, ул кием белән дә укый ала. Мәсәлән, кемдер ипи пешерә, аның өстенә он ниткән, әйе, ул да чиста дип санала. Ул күлмәк белән дә, ул кием белән дә ул намаз укый ала. Ләкин менә сез ничек әйттегез, ничек менә игътибар итәргә, шунда бер вакыт сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорыйлар: "Я Расулиллаһ, әгәр дә кеше матур кием кияргә яратса, бу рия булыр микән? Менә мин-минлек булыр микән ул?" ди. Шунда нәрсә ди сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм? Юк, ди, әгәр дә аның мөмкинлекләре бар, ул матур киенсен. Чөнки нәрсә ди? Инналлаһа җәмил, чынлыкта Аллаһ матур һәм матурлыкны ярата, ди. Шуңа күрә без мусульман халкы, безнең кием чиста булсын, матур булсын. Әйе, бәлки ул арзан гына, ләкин шундый матур, чиста булсын. Һәм ул вакытта безгә әҗер-савап языла. Әгәр дә без пычрак кием белән йөрибез, безгә гөнаһы булырга мөмкин. Безнең намаз намаздан китмәскә мөмкин. Шунардан сак булыгыз. Рәхмәт, хәзрәт. Сакалың үсеп бетеп, бөтен йөзеңне сакал басып бетерү диндә хупланмыйдыр. Дин кешесендә һәрвакыт төз, матур сакал булырга тиештер кебек. Әйе, Алланың рәхмәте белән, менә ничек без аның турында әйткән идек, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәрвакыт сакалын карый иде, нитә иде һәм ул матур иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм яныннан һәрвакыт тәмле ис чыга иде. Расулыбыздан куркмый иделәр, Расулыбызны ярата иделәр. Менә безнең сакалыбыз да шундый кыяфәттә булырга тиеш, матур булырга тиеш. Әгәр дә безнең сакал шундый әдәпсез, пычрак, монда ризыклар кергән, аш калдыклары кергән, тагын нәрсәдер, Алла сакласын, шуннан бәрәкәте дә, савабы да булмас. Шуңа күрә без, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Мусульман кешесе ул шундый ки, анын теленнән, анын кулыннан, анын гамәленнән башка кешегә зыян килми. Ягъни безнең сакалыбыздан зыян килмәскә тиеш. Безнең сакал Расулебездә шикелле матур булырга тиеш. Ул вакытта, Алла бирсә, саваплы булачак. Рәхмәт, хәзрәт. Ир-атка йөзе шомарак күренсен өчен фотосессия алдыннан пудра яки тоналка сөртәргә мөмкинме? Бик кызык сорау, Алланың рәхмәте белән. Менә үземнең дә Алланың рәхмәте белән Алла Тәгалә миңа шундый нәрсә биргән. Минем менә күз утыра торган урыннар, алар зур. Һәм минем һәрвакыт күз төпләре теге әзрәк карарак. Әмма үземдә теге әзрәк ничектер, мәсәлән, теге ТНВларга нәрсәләргә килсәң, анда пудра салалар, нитәләр. Әйе, ул пудра мәсьәләсе теге кеше динне вагазли икән, башка нәрсәләр, әлбәттә, аларны кулланырга була, нитәргә була. Ләкин кыз кияфәтен, мәсәлән, кемдер анда әзрәк кызыллыкны китертеп, нитеп, менә кыз кияфәтен без үзебезгә китермик, җәмәгать. Чөнки сөекле пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди хәдис шәрифләрендә? Алланың ләгънәт астында булыр шул ки, кем ир-ат булып хатын-кызга ошаган шикелле, әү хатын-кызның киемнәрен кия, әү кем әгәр дә ира, әгәр дә хатын-кыз булып ирләргә ошаган ошарга тырышса. Шуңа күрә менә шушы мәсьәләдә бик сак булыйк. Әгәр дә кирәк икән, ул матурлык өчен, динне вагазләр өчен, тәртипне нитәр өчен, ул вакытта, әлбәттә, аның зыяны юк. Ләкин әгәр дә нык итеп теге, әһә, мин иртән дә фүлән кремнар белән әллә нәрсәләр, менә хатыныбыз бит ничек үзен матурлый, без шул халәткә төшсәк, ул, әлбәттә, бик дөрес булмас. Хәзрәт, теш щеткасы яхшыракмы, мисвакмы диелгән? Гомумән, без иң беренчедән аңларга тиешбез, нәрсә ул мисвак. Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытында бит теш щеткалар юк иде, һәм алар арака дигән агачның тамырын кулланып, шуны нитә иделәр. Шундый ул менә мусульман кибетләрендә дә күрәсез. Аны хәзер теш пастасы форматында да ясыйлар. Һәм аны да тикшереп әйттеләр, ул бик файдалы икән, аның тәме бар һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуны куллана иде. Аның тәме менә безнең ашказаныбыз өчен бик файдалы икән. Шуңа күрә әгәр дә мөмкинлек бар, әлбәттә, шушы мисвак таягын алып, шуны белән тешләрен карасагыз күпкә хәерлерәктер. Ләкин, хәзрәт, юк, менә бездә теш щеткасы. Теш щеткасы мәсьәләсендә без аны карарга тиешбез. Аның йоны нәрсәдән алынган? Менә гомумән мин хәзрәт буларак элек белми идем, хәтта аның менә шушы чәчләре дуңгыз чәчләре икән. Алла сакласын, әстәгъфирулла. Булырга мөмкин һәм без гомумән менә күз алдыбызга китерегез. Без теге дуңгыз итен ашамыйбыз, харам, дуңгыз тотмыйбыз, нитмибез, ә үзебезнең авызыбызга шушы дуңгызның чәчләрен тыгып, шулай үзебезнең чәчләре, үзебезнең тешләребезне карап нитәбез. Шуңа күрә кибеткә кергәч, әгәр дә үзегезгә теш щеткаларын сайлыйсыз икән, менә ул мәсьәләсен игътибар белән карагыз, ә нинди микән? Әйе, теге химик рәвешендә нителгән теге пластмасс дип, резин дип әйтик, аны куллану рөхсәт ителә. Ләкин менә гомумән шушы дуңгызныкы булмасын иде. Шуны карагыз. Һәм әлбәттә, Раббыбыз Субханаһу ва Тааля безгә исән саулык бирә. Һәм Аллаһ Тааля безгә бушлай дип әйтик, ике тапкыр тешләребезне биргән. Өченче тапкыр инде без түләп нитәбез. Әмма менә бала чагында аннары шушы тешләр төшеп, безнең үзебезнең тешләребез чыга. Тешләрне карау, нитү ул безнең вазифабыз. Һәм шуңа күрә менә кариес мәсьәләләре, башка мәсьәләләр без аны нитик һәм гомумән әйтәләр, хәтта ураза вакытында Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы мисвакны куллана иде. Ягъни аның барыбер авыз, авыздан тәмле исләр чыга иде. Без дә шуны нитик. Әйе, хәзрәт, менә мин чыга, минем теге начар исләр чыга авызымнан, мин төрле щеткаларын кулланам, мисвакны да кулланам. Ул вакытта табиблар әйтәләр, алар янына барып, ашказаннарыбызны тикшерергә, ашказаннарыбызда нәрсә булырга мөмкин, шуны игътибарга алыгыз һәм үзегезне саклагыз. Менә гади генә әйберләр, ул да динебездә каралган, динебез ягыннан безгә вазифа итеп куелган, шуны иншалла үтәргә насыйп итсен. Һәм төп сорау, нәрсә яхшырак дик? Әлбәттә, Расулыбыз нәрсәсен кулланган, дин шушы яхшырак ди. Һәм менә шуңа күрә сездә теш щеткасы да булсын, мисвагы да булсын, һәм мисвак белән ешрак куллансагыз, хәерлерәк. Менә гарәпләрдә күрәсездер, алар аппак күлмәктән йөриләр, һәм кесәдә нинди теге бер ручка шикелле нәрсәкәй. Ул менә шушы мисвак, ул аны чыгарып, тешләрен нитә, чистарта һәм матур итеп елмаеп утыра. Менә гарәпләрдә күрәсез бит аларның аппак тешләре, шундый матур елмаюы. Менә бездә дә шулай булсын иде. Иншаллаһ, рәхмәт, хәзрәт. Чәчләр мәсьәләсендә сөннәт нинди икән? Чөнки хәзрәт, ялгышмасам, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәлам чәчләрен зәйтүн майлары белән кайгырткан. Я Алланың рәхмәте белән, менә хәзер без карасак, кибетләргә керсәк, әллә нинди генә шампунь юк, әмма теге питательный дип әйтәләр, әллә нинди нәрсәләрне кулланып, нитеп. Менә ул вакытта 1500 ел элек бит пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм яши, ул дәвердә шампуньнәр булмаган һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм гади әйберләр кулланган иде. Һәм менә бик матур итеп шул ук теге менә зәйтүн майлары булсынмы, ул хна булсынмы, ул ул без дә сезне белән әллә нинди химияларга күчмичә, менә шундый натураль булган әйберләрен куллансак, бәлкем күпкә хәерлерәктер. Күпкә хәерлерәктер. Мәсәлән, менә һәрберегез, хәзрәт, менә хатын-кыз аерым карый, ирләр аерым карый. Әгәр дә хатынымның теге шампуньнарын карасаң, анда нинди генә төр юк. Әмма миңа кызык, мин бүген мосын карыйм әле, икенче көнне икенчесен карыйм әле дип. Һәм менә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен, унышын бирсен. Чәч мәсьәләсендә тагын бер мәсьәлә бар, мәсәлән, буяу. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм тыйган, мәсәлән, менә үзем дә теге әкрен-әкрен аксакалга әйләнәм бит, чәчләр агара Аллаһның рәхмәте белән. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм кап-карага, чәчен кап-карага буярга кушмый иде. Шуңа күрә менә шушы мәсьәләләрен дә ул күбрәк әлбәттә хатын-кызларга кагыла. Чәчләр буяганда менә шуларга игътибар итегез, нитегез. Үз чәчләрегезне юкка чыгармагыз, нитмәгез. Аллаһ Тәгалә сезгә матур чәчләрегезне биргән, шушы чәчләрегезне Колагыгызны саклагыз. Чәч мәсьәләсендә тагын бер әйбер бар, мәсәлән, чәч кисү. Еш кына хатын-кызлар сорау бирә бит, чәчне кыскартырга ярыймы? Менә без сөйләшкәндә әйткән идем, мәсәлән, Расулыбыз саллаллаһу алейһи нәрсә, хатын-кызны кайсы ир-атка ошаган, ә ирне кайсы хатын-кызга ошаган дип ләгънәт кылган Раббыбыз Алла. Менә ул мәсьәләдә кайчан хатын-кызлар үзләренә ирләр прическасы шикелле шундый кыскартып-кыскартып нитә, әлбәттә, дин ягыннан ул дөрес булмый. Дин ягыннан хатын-кызның чәчләре озынча булырга тиеш, шуны без игътибарга алыйк һәм хөрмәтле хатын-кызлар, кемнәр безне менә хәзер карый, ул ир теге бик кыскартып, бәләкәй чәч нитү ул гөнаһ, Аллаһ Тәгалә шунардан сакласын иде. Хөрмәтле ирләр, шулай ук әйе, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм ул чәчне үстерә иде, мәсәлән, әзрәк, аннары тулаем рәвештә, элек бит теге барбершоплар юк иде, һәм тулаем рәвештә аны кырып ала иде. Шуңа күрә, хәтерлисезме, хәдис шәрифләрендә әйтелә һәм без кайбер мәчетләргә барганда күрәбез, мәсәлән, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең чәче дип. Болгар мәчетендә бездә бар, әмма Болгарда. Ул менә шул чәчләрен кырып алып, бер өлешен алган да яртысын биргән, мәсәлән, бу Мәккә кешеләренә, яртысын алган бу Мәдинә кешеләренә дип, һәм алар хәзер дә сакланган. Менә Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм тулаем рәвештә кыра иде, әү әзрәк үстерә иде. Менә бик озынча Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм үстерми иде. Ягъни менә кайбер яшьләрдә күрәсең, теге әзрәк нитеп, хәтта чәчен җыеп, шундый озын чәчләре, менә шулардан без сакланыйк, хөрмәтле җегетләр, сез җегет булыгыз, сез чын менә ирләрчә үзегезнең чәчләрегезне карап, матур кыяфәттә булыгыз. Амин, рәхмәт, хәзрәт. Колак чисталыгын кайгырту мәсьәләсе ниндиерәк икән? Колак мәсьәләсе, гомумән, мин бит шундый бик кызык сораулар, мин табиб та түгелдер. Менә Аллаһның рәхмәте белән, әлбәттә, үземдә дә бик начар гадәтем бар. Мин шушы теге бар бит нәрсәләр инде бер таякка нителгән шушыны белән мин гел колакка керергә тырышам, аннары колакта пробкалар барлыкка килә, врачка киләм, врач орыша, колакка кермәгез, нитмәгез. Шуңа күрә, гомумән, без, әлбәттә, шушы колак мәсьәләсендә без сакланыйк. Хәтта әйтелә, теге бармакны ныграк тыксаң да, ул мәсьәлә дә бик зыянлы икән. Шуңа күрә, әйе, без колакны тәһарәт алганда без колакларыбызны юып чыгарабыз, теге эчтән дә, тыштан да, ләкин бик тирәнгә бармаклар белән кереп, ау берәр таяклар белән кереп, Без шушы колакларыбызга зыян китермик, сакланыйк һәм Раббыбыз Субханаһу ва Тааля безгә колак биргәч, без анын өчен җаваплы, ягъни колак та ул әманәт. Әгәр дә инде ниндидер җитди тирәнрәк чистарту булса, без табибка мөрәҗәгать итәргә тиешме? Әйе, гомумән, колак мәсьәләсендә, хәтта тешләр мәсьәләсендә дә без үзебезнең тәнебезне саклар өчен Теге елга бер тапкыр булса да без табиб янына барып, алар карап, нитеп, тешләребезне карасын, колакларыбызны карасын, гомумән, менә күзләребезне, йөрәкләребезне тикшерсен. Без һәрвакыт менә шушы Алла Тәгалә безгә биргән әманәтне сакларга тиешбез. Киләсе сорау, хәзрәт, борын эче чисталыгын ничек дөрес итеп кайгыртырга икән? Хәзер триммер дигән җайланмалар чыкты, аның белән кыру дөресме? Бу борын эчендә булган чәчләре турында әйтеләдер. Әйе, әгәр дә бик теге уже теге урамга дип әйтим микән, чыгалар, аларны нитү ул бәлки хәерлерәктер, ләкин бик нәкъ шулай ук тирәнгә кермичә, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә биргән чәчләрен икән, аның хикмәте бардыр. Мин менә табиб булмагач аны белмим, шуңа күрә менә шушы чәчләрен саклап, нитеп, алар безнең борыннарыбызны, нәрсәләребезне саклап торалар һәм иншалла Аллаһ Субхану ва Тәгалә гомумән һәрберебезне төрле чирләрдән, төрле менә үзебезгә зыян китерә торган әйберләрдән сакласын иде. Мәсәлән, шул ук мәсьәләдә чисталык мәсьәләсе караганда менә үз битләренә, менә миңа борыным ошамый, мин аны зурайтыр идем, әзәйтер идем, колагым ошамый, нитү. Менә ул вакытта, җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә сезне матур кыяфәттә яраткан. Сез шушы матур кыяфәтне саклагыз, үзегезгә зыян китермәгез, нитмәгез. Чөнки менә ул чисталык, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә ислам динен биргәч, Ислам дине ул чисталык дине. Без бөтен яклап чиста булырга тиешбез. Иң беренчедән, әлбәттә, рухи ягыннан. Чөнки сөекле пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва нәрсә ди? Бездә тәнебездә бар бер кисәк, әгәр дә ул чиста булса, бөтен безнең тәнебез чиста ди. Һәм ул йөрәк. Менә рухи чисталык. Рухи чисталык булса, ул без бөтен киемнәребез дә, тәннәребез дә, эшләребез дә, гамәлләребез дә, уйларыбыз да чиста булыр. Менә шуны нитик, шуңа күрә без иң беренчедән эчтә рухи чисталык, кием, тән чисталыгы һәм ул дин ягыннан безгә әманәт итеп бирелгән, без аны үтәргә тиешбез һәм Аллаһ Тәгалә әҗер савапларын насыйп итсен. Рәхмәт. Чал чәчләрем әлегә күп түгел. Мин аларны яшьрәк күренү өчен йолкырга тырышам. Әйтегез әле, хәзрәт, чал чәчләрне йолкырга ярыймы икән? Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы гамәлдән безне тыйган иде. Ягъни, пәйгамбәребез нәрсә әйтә? Каян менә бу ак чәчләр чыга? Ягъни безнең яныбыздан үлем фәрештәсе үтә. Һәм безнең чәчләр агара. Шуңа күрә ул күренергә тиеш, сез анардан оялмагыз, нитмәгез, ул күренсен һәм Аллаһ субхана ва тааля шулай тәкъдир безгә биргән. Менә нитегез һәм шушы чәчләрне берәм-берәм йолкау ул ярамаган эш һәм Аллаһ Тәгалә шулардан сакласын. Киләсе сорау, хәзрәт, менә шундый икән. Минем әле яшь булып күренәсем килә. Шуның өчен чәчләремне һәм сакалларымны буярга телим. Гәрчә диндә моның тыелганлыгын да беләм. Ничек булырга икән? Гомумән, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм янында йөри торган сәхабәләр, алар чәчләрен, алар сакалларын буйый иделәр, ул хна белән буйый иделәр. Шуңа күрә без кап-карага буярга теләсәк, ул рөхсәт ителми. Калган нәрсәләрне кулланып, нитеп, ул әлбәттә рөхсәт ителә. Гомумән, күбрәк хатын-кызларга да рөхсәт ителә. Шуңа күрә үзегезнең матурлыгын саклагыз һәм мин яшьрәк күреним дип, Ул ният бик дөрес булмас, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә ничә яшь бирсә, биргән, без шушы яшьчә эшләргә, сөйләшергә, гамәлне алып барырга тиешбез. Һәм әлхәмдүлилләһ, әлбәттә, безнең җаныбыз һәрвакыт яшь. Менә ул мәсьәләдә, әгәр дә сезгә 60 яшь, сез үзегезне 30 яшьлек җегетләр белән чагыштырмагыз. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә сезгә шушы 60 яшен биргән, горурланып, Әйе, тәнегезне саклап, әйе, кирәк икән төрле спортзалларга йөреп, кирәк икән төрле гимнастикаларын кылып, әмма, әлбәттә, иң зур гимнастика кайбер кеше әйтә, намаз имеш дип, менә намазларын кылып, чөнки ул фарыз гамәлләр. Ләкин җәмәгатүл мөслимин үзегезнең тәннәрегезне, үзегезнең эшләрегезне, гамәлләрегезне, уйларыгызны саклагыз. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәт, тапшыру ахырында гомуми нәтиҗә дә ясап куйык, мөселман кешесенең шәхси гигиенасы нинди булырга тиеш? Шәхси гигиена Аллаһның рәхмәте белән ничек әйттек инде, Аллаһның рәхмәте белән ул бөтен яклап булырга тиеш. Баштан аякка кадәр инде. Әйе. Әйе, менә ул мәсьәлә, мәсәлән, шул ук теге аяк дигәч, аяк чиста булсын. Аякка киелгән әйберләр чиста булсын, безнең киемнәребез чиста булсын, безнең тәннәребез чиста булсын. Ягъни без тәһарәтле, госелле булырга тиешбез. Менә гомумән, җәмәгать, әгәр дә сез менә шушы госел, тәһарәт дигән сүзләрен әле белмисез икән, аны телефоныгызда алып җыеп карагыз әле. Нинди нәрсә микән ул һәм шушы менә һәрвакыт госелле, тәһарәтле булыгыз. Чиста булыгыз. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә сезне күз тиюләрдән дә, зәхмәттән дә, төрле сихерләрдән дә Алла бирсә саклаячак. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәт, рәхмәт вакыт табып бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен. Алланың рәхмәте булсын. Алла бирсә, тамашачыларыбызга да әлеге җаваплардан бары тик файда гына булсын иде. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә алейкум әссәлам вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге Имамнан сорыйк тапшыруы чыгарылышын караганыгыз өчен олуг рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәм әле нинди дә булса сорауларыгыз калган икән, хәзерге минутларда телевизор экраннарында күргән электрон почта адресына аларны юллый аласыз һәм, иншалла, хәзрәтләребез аларга бәйнә-бәйнә җавап кайтарырлар. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!